Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yangalıkları, Toru Efir Studiyasında Çolpan Emiri, bizning bugungi çıkarılıştı. Жеңуге омтылышлары күчле. Бүгін Қазанда үзенчәлекле кешеләрнең бүтән Россия махсус спартакиадасы ачыла. Күңелле яшиләр Мамадышта бүтән Россия шоналар фестиваленә әзерләнәләр. Сабыйның хыяллары шыңга ашар. Түбән Камада яшәүче яшь ярымлык Софиягә ярдәм итүннән хәйрия концерт узды. Bugün bütün dünya yaman şiş aurulары белән көрәшү көне. Казанда 2 көнлек донорлар акциясы старт алды. Республика кон үзәгендә кон бирергә теләүчеләрне көндезге сәгать 1-гә кадәр көтәләр. Паллиатив пациентлар өчен кон җыялар. Башка хәбәрләргә күчәбез. Татмедианың йомгаклау коллегиясында милли телләрдә масса күләм мәгълүмат чараларын саклау һәм үстерү өстенлекле бурыч итеп куелды. Узган ел басмаларның тиражы кимсә дә, аккаунтларда аудитория арткан. Масса күләм мәгълүмат чаралары эшчәнлегендәге яңача караш һәм традициялар турында алдагы репортажда. Milli Kitapxana zалы Республика масса күләм мәгълүмат чараларының мәйданчыгына әйләнде. Хезмәттәшләр уңышлары белән уртаклаша. Татарстан авазы интернет радиосы 1 ел эчендә бик күп тыңлаучыларны җыйды. Татар классикасын читтә дә тыңлыйлар. Татарстан авазы интернет радиосы проекты ачылышына 25 мартта тиздән 1 ел була. Шушы 1 ел эчендә без кулланучылардан, безнең аудиториядан уңай фикерләр ишеттек. Ул фикерләрне алар интернет кибетләрдә, App Store битләрендә һәм инде Google Play битләрендә калдыралар. Алар күбесенчә уңай. Безгә рәхмәт әйтәләр шушы элеккеге җырларны, ретро репертуарны халыкка җиткерүдә һәм гомумән Татарстан радиосының алтын фондын шулай халыкка чыгару өчен бик зур рәхмәтләр җиткерәләр. Туган телләрдә тыңлау уку мөһим бурыч. Татмедиа коллегиясендә өстенлекле юнәлешләр билгеләнде. Мәгълүмат кырында милли мәгълүмат чараларының урыны киң булырга тиеш. Яңа проект башланды. Ул Салаватиклар дип атала. Аның турында бүтән YouTube каналларда, интернет чыганакларда карый аласыз. Бик яхшы, файдалы, заманча контент. Төбәкләрдә чыккан милли телләрдәге басмалар татарларга һәм башка милләт вәкилләренә тарихи ватан белән бәйләнешне, татар мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен сакларга, үстерергә ярдәм итә. Туган телләрне саклау мәсьәләсендә масса күләм мәгълүмат чараларының роле турында әйтми кала алмыйм. Телебезне, тарихи һәм мәдәни мирасны саклау калуда ярдәм итү Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның традицияларын арттыру сезнең төп бурычыгыз. Bunlar беләнеше эзләргә тиеш түгел. Татарстан Республикасы халыклары телендәге масса күләм мәгълүмат чараларының саклап калу гына түгел, үстерү дә мөһим. Социаль челтәрләрдән файдаланучыларны күбрәк хакимиятләрнең эшчәнлеге, социаль проблемалар, медицина кызыксындыра. Шулай ук мониторинг, традицион масса күләм мәгълүмат чараларының популярлыгы интернет ресурсларының аеруча зур булганда калуын күрсәтте. Укучы, тыңлаучы, тамашачы өчен эшләү, иң мөһиме журналист һөнәренең абруен саклап калу дип билгеләп үттеләр очрашуга иңбаксап. Алдынгыларны республика президенты исеменнән рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Бүләкләнүчеләр арасында Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе директоры Фирдус Гыймалдинов, аның урынбасары Дмитрий Второв та бар. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Бүген Казанда атлетларның бүтән Россия махсус спартакиадасы ачыла. Ярышлар 8 февральгә кадәр дәвам итә. Спортчылар 6 кышкы спорт төре буенча көч сынаша. Ярыш йомгаклары буенча Россия җыелма командасы сайлап алына. Әлеге команда 2022 елда узачак бүтән дөнья махсус олимпиада уеннарында катнашыр дип көтелә. Бу ярышларга спортчылар быелдан ук әзерлек башлады. Һәркем бар осталыгын күрсәтеп, ил җыелма командасына эләгергә омтыла. Бүтән Россия спартакиадасы махсус олимпиадага әзерлек этабы булып тора. Шул вакытта ул Татарстан башкаласы өчен генераль репетициядә.
Sportның 6 türü boyunca yarışlar bir yıldan soң Olimpiada uzatacak obyektlarda була. Spartakiyadаны şangı yarışları bilen başlap җибәрәләр. Шул вакытта Үзия базасында тау шаңгысы спорты һәм сноубординг буенча ярышлар узарга тиеш. Стартның беренче көнендә үк ярышларны шаңгы спорты буенча Олимпия чемпионы Александр Легков күзәтеп торачак. Ярышларны карарга Татьяна Навка һәм Россия махсус олимпиадасы президенты Ольга Сускарда килде. Специальные олимпиады – это особенные личности, они когда выиграют... Махсус олимпиадада катнашучылар үзенчәлекле кешеләр. Җиңсәләр күзләрендә очкыннар уйнап тора. Бик сөенәләр. Җиңелүне бик авыр кичерәләр. Без аларга һәр яклы ярдәм күрсәтергә тырышабыз. Бөтен Россия ярышларына төбәкләрдән байтак спортчы килде. Татарстандан интеллектуаль үсеш үзенчәлекләре булган 100 атлет яклый. Күп кенә атлетлар өчен ярышларда медаль ялауда ул кадәр үк мөһим түгел. Анда катнашып, күрсәткечләрен яхшыртырга тырышалар. Бу үзенчәлекле кешеләргә тормышта үз урыннарын табарга булыша. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Рәмзил Мигранов, Татарстан яңалыклары. Авыл хуҗалыгы темасына күчәбез. Балташ районының май авыл хуҗалыгы кооперативында атлан майны төргәкләргә тутыру буенча яңа цех эшли башлады. Заманча цехны Республика авыл хуҗалыгы һәм азыклык министры Марат Җаббаровка күрсәттеләр. Кооператив 2018 елда төзелгән, 1 елдан соң матди техник базаны үстерүгә 42 миллион сум күләмендәге министрлык грантын отканнар. Хәзер биредә тәүлегенә 65 тоннага кадәр сөт эшкәртә алалар. Татарстан хуҗалыгында министр барлык заманча таләпләргә җавап бирүче 1600 сыерга исәпләнгән яңа сөт комплексы белән танышты. Биредә роботлаштырылган карусель саву системасы урнаштырылган. Марат Җаббаров район авыл хуҗалыгы алдынгылары слетында да катнашты. Узган ел балтачлылар авыл территорияләрен комплекслы үстерү һәм ире мөгезле терлекләрне идентификацияләү программасында актив кушылды. 2020 елда акчалата керем 3 миллиард ярым сумга җиткән. Районның иң яхшы агросәнәгать хезмәткәрләре мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Буа районының Койбыш авылында да товарлыклы сөтчелек комплексы төзелә. Яңа ферма 800 баш савым сыерына исәпләнгән. Комплекска заманча җиһазлар урнаштырырга җыйналар. Аны төзү эшләре узган елның июнь айында башланган иде. Терлекләрне комплекста 5 айдан кайтарачаклар. Төзелеш барышын хәбәрчебез дә күзәтте. Бинаның түбәсенә сыңгы блокларны урнаштырасы калды һәм яңа ферманың беренче корпусы әзер булачак. Тиздән төзүчеләр эчке ремонтлау эшләренә кирешәчәкләр. Яңа сыер абзарының һәр блогы 400 сыер сыйдырачак. Барлыгы 2 корпус төзеләчәк. Монда кулланылачак менә современный, менә чит илләрдә кулланыла торган менә оборудованиелар. Бу һәрбер сыерлардан күп сөт һәм арзан бәяледән булган продукция җитештерүне тәэмин итәрлек оборудование. Хәзер биредә 10ннан артык төзүче эшли. Гомуми эшнең 40% башкарылган. Төзелешкә генә терлек һәм җиһазларны исәпләмичә 320 миллион сум акча тотылган. Хәзерге вакытта комплекста строительно-монтажные работы эшләре бара. Общая сметная стоимость бу комплексның 500 миллионлык. Шуның 320 миллионы строительно-монтажные работы. Шул 320 миллионнан без 90 миллион уже строительно-монтажные работы эшләдек. Хәзерге вакытта монда комплекска даими установкалар, система параллель бөтенсе кайтарылды. İşte аларны хәзер төзибез, урнаштырабыз. Нәселле таналарны Койбышка Чехиядан кайтарачаклар. Югары сөт бирә торган сыерлар елына 10 мең литрга кадәр сөт бирә ала. Сүз уңайыннан сыерларның тукымын әлегә сер итеп тоталар. Biz инде планировать торабыз, монда алып кайтырга 800 баш нәселле тукымлы таналар. Алар һәрберсе беренче лактациядан соң беренче бузалаганнан соң 10 мең литр сөт бирергә тиешләр. Бу Буа районында шундый масштабтагы беренче комплекс. Республикада да мондый объектлар күп түгел. Төзелешнең беренче этабын һәм терлекләрне агымдагы елның июнь аена кайтаруны планлаштыралар. Шуннан соң тагын 400 сыерга исәпләнгән өстәмә блок төзи башлаячаклар. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Кәрәзле элемтә вышкасына каршы көрәшәләр.
Шаллыдагы 30-нчы микрорайонда яшәүчеләр үз йортлары һәм балалар учреждениялары янында кәрәзле элемтә каланчасын урнаштыруга каршы. Биредәге хәлне Шаллыдагы хәбәрчебез Лилия Гатина ачыклады. У нас здесь, понимаете, вот здесь теплотрасса проходит, вот прямо вот здесь. Сәгать кичке 5 ял көннәре урамга чыкканнан соң искитмәле хәлгә тап булалар. Эшчеләр җылылык трассасы янында казу эшләрен башкарган, аны башкаруга рөхсәт документларын смартфондагы тонык фотографиялар белән күрсәткән. Полиция чакыртырга туры килде дип сөйләде Вячеслав Шарапин. Мине беренче чиратта документларның тәртиптәме, рөхсәт бармы юкмы икәнлеге кызыксындырды. Кулларында берни юк иде. Полиция чакыртам дигәч, алар китеп барды. Хәзерге вакытта халык вышка кую якын тирә йортларда яшәүчеләрнең сәламәтлегенә генә түгел, балаларга да тискәре йогынты ясар дип борчыла. Чөнки 15 метрда гына мәктәп һәм институт урнашкан, мобиль каланчаның тәэсир итү радиусы халык сүзләренә караганда 3 километрга якын. Мы против, конечно, всего. Нам просто жалко наших детей, которые учатся в этой школе. Ну пусть они даже не наши, но они же дети. Халык имзалар җыярга һәм прокуратурага мөрәҗәгать итәргә ниятли, без вакыйгалар үсешен күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Диана Мыльрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Затлы тимер аяклар да, махсус формаларда кирәк түгел. Төп атрибут киез итекләр. Мамадыш районының икътисади зоналарында итекле хоккей буенча район ярышы башланды. Җиңүчеләр төп кубок өчен 6 февральдә Мамадышта узучы Sunny Fest Бөтенроссия креатив чаналар фестивалендә уйнаячак. Вадим Ширыков туган ягы Шәтче җирлегендә итекле хоккей буенча зона ярышлары узачагын белгәч, Казан шәһәреннән кайтып җиткән. Авыл мәктәбе янәшәсендәге боз майданында киеренке көрәштә катнаша. Мин моны ишеткәч инде Казаннан үзем Казаннан кайттым. Командалар бик көчле, җыйнысы әзерләнгәннәр, җыйнысының да җиңәсе килә, финалга үтәселәр килә. Без үзебезнең командабызны җиңүенә ышанабыз, җиңербез дип уйлыйбыз. Әллә ни кыйммәтле киемнәр дә, затлы тимер аяклар да кирәкми бу бәйгегә. Бар да гади генә. Кардан чистартылган майдан, капкалар һәм әлбәттә иң мөһим атрибут киез итегең булу шарт. Әлеге төр уенны хоккей белән футбол арасындарак торган спорт төре дияргә дә, туплы хоккейга охшаш төр дип атарга да була. Һәр команданың составын 5 уенчы һәм 1 капкачы тәшкил итә. Без моны былтыр Санифеста уйнаган идек. Анда безнең республикадан 5 команда җыелган иде. Без анда былтыр 3нче урын алдык Мамаш командасы белән. Бу үзенә күрә Санифест ярышында шундый матур ни истәде. Шундый матур булды шулай бер хоккей уйнауда. Менә хәзер безнең шулай башланып китте зоналарда. Итекле хоккей буенча район ярышы һәр икътисади зонада уза. Шәҗҗегә боз хуҗаларыннан тыш Күйек Яракса, Түбән Шүләңгер, Кәләвеш җирлекләреннән килгәннәр иде. Үз зонасында җиңү яулаган беренче команда булып Шәҗҗе хоккейчылары танылды. Алар 6 февраль көнне Мамадышта узучы Sunny Fest Бөтенроссия фестивалендә төп кубок өчен көрәшәчәк. Түбән Камада яшәүче яшь ярымлык София ярдәмгә мохтаҗ. Сабыйның бер колагы ишетми. Аны Америка табиблары дәваларга ышандыра. Моның өчен 6 миллион ярым сум акча кирәк. Гаиләнең мондый мөмкинлеге юк. Түбән Камада яшәүчеләр Софига ярдәм итү максатыннан хәйрия концертын оештырды. Ата-ана мәхәббәте буыннар бәйләнеше әлеге чыгыш гаилә кыйммәтләренә багышлана. Хәйрия концерты да үз алдына изге бурыч куя. Җир шарында бөтен балаларның исән булуын теләйм һәм дә Софига тиздән исәнлек, саулык телисем килә. Мондый хәйрия концертларына беркайчан да баш тартмый, бик рәхәтләнеп киләм. Марат Фәйрушин яшь ярымлык Софияның язмышы битараф калдырмый. Җырчы хәйрия концертында бик теләп катнаша, тамашачыны иҗади җимешләре белән куандыра. Артистлар гына түгел, тамашачы да София Швецовага ярдәм итәргә тели. Концерттан җыелган акчалар кызчыкны дәвалауга тотылачак. Кечкенә Түбән Камалның бер колагы ишетми, катлаулы операция таләп ителә. Америка табиблары әлеге эшкә алынырга әзер, зур сумма кирәк. Бүгенге кичәдә 150 мең чамасы акча җыела.
Спасибо всем большое, родительское спасибо от всего сердца. Кышыкны дәвалау өчен 6 миллион ярым сум акча кирәк. Софияга операцияны 3 яшы тулгач, ел ярымнан соң ясарга планлаштыралар. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен Энтер бинасында акча җыю тартмасы урнаштырылган. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар. Бүген 4 февраль Бөтендөнья яман шишкә каршы көрәш көне. Әлеге авыруның арта баруы табибларны да, киң җәмәгатьчелекне дә борчый. Авыруны башланганда ук ачыклау вакытында чарасын күрү аеруча мөһим. Пандемия шартларында республикабызда яман шиш авыруларын дәвалауга зур игътибар бирелә. Күптән түгел Чаллыда КАМАЗ заводының 50 еллык алдыннан яңа онкология комплексы ачылды. Заманча җиһазландырылган үзәкне республика президенты Рөстәм Миңнеханов югары бәяләде. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфиры яман шиш авыруларын ачыклап, дәвалау, онкология диспансерларының матди базасын ныгытуга, яхшы әзерлекле медицина кадрлары белән тәэмин итүгә багышланды. Республика сәламәтлек саклау министрлыгының республика онкология диспансеры баш табиб урынбасары, медицина фәннәре кандидаты Илсур Шәймәрданов радио тыңлаучыларының сорауларына җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Василович. Ковид пандемиясы диспансер эшенә ничек йогынты ясады? Пандемия бит безнең узган ел март айында килеп чыкты һәм без бүтән диспансерның бүтән эшчәнлеген үзгәртеп корырга мәҗбүр булдык. Ул да булса дополнительный чаралар. Ул инде һәрбер килгән кешенең, һәрбер кергән кешенең температурасын үлчәү. Температурасы булган очракларда ул кешеләр кире кайтарып җибәрелделәр инде. Һәм нигә шушы диспансерга үткәндә дәвалау башлаганчы ул компьютерный томография, үпкәне компьютерный томография үткәрү безнең инде кертелде һәм һәрбер авыруга керә торган диспансергалар барсы да компьютерный томография үткәреп керәләр. Һәм үпкәдә воспаление булмаган чакта, ялкынсыну булмаган чакта гына хирургия бүлегләренә үтәләр. Бүгенге көндә чаралар бөтенесе дә отменяция ителмәгән. Ул да булса ул температураны үлчәү, шушы компьютерный томографияны үткәрү. Һәм инде олай да әле безнең отделениеләрдә юк та кайбер вакытта килеп чыга үпкә воспалениесе белән, шушы коронавирус белән авыручы кешеләр килеп чыгалар. Ул вакытта инде без аларны инфекционный госпитальләргә күчерәбез һәм үзебезнең эшне дәвам итәбез. Яман шиш авырулары кайсы юнәлештә, арта әллә кимү күзәтеләме? Ул авыруларның арта баруы ул ике бер белән бәйле. Ул да булса халыкның гомер озынлыгы арту белән һәм халыкның алданрак тикшерә башлау һәм башлангыч өлешендә шушы башлангыч вакытында билгеле булу. Авыруларның артуы начар күренеш түгел. Менә үлем сәбәбе буларак яман шишләрнең кимүе, сәбәп буларак кимүе ул тоже яхшы күренеш. Бүгенге көндә бу безнең бу сан инде ул кимүгә таба бара. Бүгенге көндә ул 184.5 не тәшкил итә 100 мең кешегә. Ул хәзерге вакытта шушы националь программаның күрсәткечләре арасында яшел эштә тора. Авыруны башланганда ачыклауга игътибар җитәме? Башлангыч стадиядә ачыклау өчен кешеләргә вакытында табибка мөрәҗәгать итү. Ул аның өчен шартлар тудырылган. Берничә ел уже, бер 5 кенә түгел, 7 ел эшли программа диспансеризация дигән әйбер. Ул да булса инде барсы да куелган да, анда кан анализы да билгеле эшлиләр. Анда сидик анализында тикшерәләр, анда тәрәт анализында тикшерәләр. Шул вакытта кирәк булган очракта маммография, ул да булса ПСА тесты үткәрү һәм колоноскопия үткәрү, үпкәрәге вакытында белү өчен ул да булса флюорография һәм компьютерный томография үткәрү. Алар барсы да инде шушы шәйләрнең алданрак билгеләүенә сәбәп булырга тиешләр. Бүгенге көндә шушы әйберләрне үтәгән очракта безнең халкыбыз вакытында килер иде һәм беренче, икенче стадиясендә яман шишләрне табу тагын да артыр иде дип. Начар гадәтләр, дөрес булмаган яшәү рәвеше әлегә чир чыганагы була аламы?
алар барса да шушы шернең чыганагы булып торалар. Сезнең белән согласен ул мәсьәләдә инде, чөнки шушы ук тәмәке тарту я булмаса дөрес ашамау, алар барса да шушы яман шишләрнең килеп чыгуына сәбәп булып торалар. Яман шиш авыруларының койсы төрләре ешырак очрый, йогышлы төрләре бармы? Яман шишләрнең күбрәк очрагы бүгенге көндә ул да булса юан ишәк һәм туры ишәк рагы инде бүгенге көндә лидирующий позициядә торучы. Ул да булса күкрәк рагы, күкрәк бизе рагы хатын-кызлар арасында. Алар шушы беренче урында торалар инде. Үлем сәбәбе буларак үпкә рагының беренче урында ирләр арасында, чөнки үпкә рагы соңгы стадияда күбрәк билгеле була, почему-то и күбрәк сәбәп булып тора, кешенең үлем сәбәбе булып тора инде. Авыруга психолог ни дәрәҗәдә ярдәм итә ала? Психологлар эшли, ул кешеләр белән, чөнки һәрбер врачта башта психологик яктан авыруны нетмичә, сөйләшмичә, психологиясын белмичә, бу диагнозны инде бәреп әйтү киңәш итмәс идем, чөнки аннан бу кешенең бәхет тартмый, ул аны төрлечә кабул итәргә мөмкин. Башта авыруны әзерләргә кирәк, бу диагнозны белү өчен. Закон буенча диагнозны әйтмичә каламыйбыз без. Аны әйтергә тиешбез, авыру сораса, сорамаган очракта икенче мәсьәлә. Сораса инде без аны әйтергә мәҗбүр, әйтергә тиеш. Закон буенча, авыруны аның өчен әзерләргә кирәк. Психолог яктан. Илсур Васильевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Республика сәламәтлек саклау министрлыгының бер республика онкология диспансеры баш табиб урынбасары, медицина фәннәре кандидаты Илсур Шәймарданов иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.